Райондашыбызга Россия Федерациясы президенты Владимир Путинның котлау открыткасы күчтәнәч пакеты тапшырылды. Юбилярның иңнәренә акча салып, район башлыгы Нәҗибә апага җылы теләкләрен җиткерде. Үз гомерегездә кылган гамәлләрегез белән һәр вакытта шушы илнең киләчәгенә күп хезмәт куйган кешеләр дигән. Шуңа ихлас күңелдән сезгә саулык, сәламәтлек, иминлек һәм иң изге теләкләр. Россия президенты Владимир Путин. Болашагы сугыш һәм хәерчелек елларына туры килсә дә, Нәҗибә апа узган гомер елларына зарланмый. Мәктәп елларыннан ук фермада сарыклар карый, кечкенәдән бәйләм эшенә өйрәнә ул. Яшәвемә канәгать, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Нәмәләр күрсәндә канәгать, Аллаһы Тәгалә оклап барды, чаклап барды. Бер нинди дә зыян килгән чакларда да зыян күрсәтмәде. Ходай Тәгалә мине саклап, күтәреп җиртте. Мең шөкермен. 90 яшьне биреп тә булмый үзенә. Һаман хәрәкәттә, һәр эшкә җитешә Нәҗибә апа. Кулыннан бәйләм төшми. Күз явын алырлык урын җир япмалары, бәйләнгән читек башмаклар, шәлләр, алар өйне нурга күмеп утыра. Аңа ул дагы көннәрендә дә исән сау булып, сәламәт булып, безне куандырып, бәхеттә, шатлыкта, хәерле гомерләр насыйп итеп, яшәргә безгә насыйп булсын. Нәҗибә апа бәйрәмдә бик күп котлаулар, җылы теләкләр кабул итте. Якыннарына күңел җылысын мулдан биргән райондашыбызга Ходай бәхетле картлык, озын һәм сәламәт гомер биргән. Алга таба да үз аяклары белән җир җылысын тоеп яшәргә насыйп булсын иде үзенә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.